Күннәр жылы тұрғанда шахмат сөйшілер ойын тақталарын іскәмелерге қойып ойнағаннар. Проблема салқыннар башланғаш кескенләшә. Дөрес, шахмат ойнарға яратучыларга китапханәләрдә юл ачык. Тик монда да күргәнегезчә, 4 кешедән артык уенчыны урнаштырып булмый. Федор Морозов шахмат белән 30 ел шөгыльләнә. Күптән түгел бу уенның кагыйдәләрен балаларга да төшендерә башлаган. Аның кебек шахмат сөйшеләр инде берничә ел дәвамында шәһәрдә аерым шахмат клубы барлыкка килүен телиләр. Еще тоже выходили с предложением, что нужен шахматный клуб в городе. Шәһәргә шахмат клубы кирәк, чөнки безгә зур турнирлар оештыру өчен урын юк. Олылар өчен дә, балаларга да аерым заллар булдырырга телибез. Бу шахмат үсешенә зур этәргеч бирер иде. Где-то в доступе нужно большое здание. Түбән Камада шахмат кагыйдәләрен башлангыч мәктәпләрдә өйрәтәләр. 10нчы мәктәптә генә дә республика күләм ярышларда урын яулаган 10 укучы бар. Аларның осталыгын арттыру өчен көчле көндәшләр кирәк ди тренер Габдулла Ахмедгалиев. Шахматты развивать өчен шахматист постоянно үзенең уровеньда, үзеннән яхшырак уйнаучы кешеләр белән постоянно уйнарга тиеш. Шәһәр хакимияте әлеге проблема турында белә, әмма инде 3 ел дәвамында алар шахматчылар өчен бина таба алмый. Идет подбор вариантов. Хәзер төрле юллар карала. Бу бәлки моңа кадәр ябылган балалар бакчасы булыр. Яки шәһәр хисабына бирелә торган биналар арасыннан карарбыз. Әмма ул урын чыннан да җайлы, транспорт йөри торган җирдә урнашырга тиеш. Мы смотрим на то, чтобы это было действительно удобно. Андый бинаны карап тору өчен елына 10 миллион сум кирәк. Җитәкчеләр сүзенә караганда шәһәр бюджетында әлегә андый акчалар каралмаган. Шуңа шахмат йорты да юк. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.